Кемдә кем бер җанны үтерсә, гүя бар кешене үтергән кебек булыр. Тормыш авыр. Бу сүз һәр җирдән ишетелә. Аны һәрберебез кабатлый. Гәрчә безнең әбиләр, бабайлар, алай гына да түгел, хәтта 20нче гасырда гаилә тормышын башлаган әти-әниләребезнең яшәве белән хәзергесе чагыштыргысыз дәрәҗәдә җайлы, тук һәм мул. Тормыш авыр дигәнгә без тулысынча инанган һәм шул йөкне гомер буена үз ихтыярыбыз белән өстерибез. Ә ул йөк әзмәүрдәй ирләрнең дә җилкәсенә баса. Һәм алар шул авырлыктан качарга теләп, хәтта үз гомере белән хушлаша. Кеше бу дөньяга килдем дип уйлый, һәм мин үземә үзем хуҗа, минем тәнем үземнеке, нәрсә телим шуны эшлим, шулай дип уйларга мөмкин. Ул дөрес түгел, зур хата. Без бу дөньяга килдек, әйе без үзебез, әмма дә ләкин безне Аллаһ бу дөньяга бар итте. Аллаһ Таала безгә җан бирде, һәм ул гына әл-Хайюл Кайюм, әл-Мухи вәл-Мумит. Аллаһ Таала терелтүче һәм Аллаһ Таала җаннарыбызны алучы. По завершенным суицидам, я боюсь сейчас соврать, 11, по-моему, за 2020 год. Ну и вот один у нас есть уже сейчас, в 2021. Интервью без галстука тапшыруында психологик-педагогик тернәкләндерү үзәге җитәкчесе 2020 елда 11 баланың үз-үзенә кул салганлыгын хәбәр итте. Татарстанда 11 бала үз теләге белән бу дөньядан киткән. Берәүләрнең бәгыр җимеше, кемнеңдер бердән-бер өмете һәм күбесенең яшәү мәгънәсе. Гадәттә үз-үзенә кул салган яшүсмер турында әти-әнисе эчкечедер, я булмаса әтисез үсүчедер, ярлы гаиләдән булгандыр дип уйлыйбыз. Әмма әлеге мәрхүмнәр тормышлары җитеш гаиләләрдән булган дип белгеч. Шартлы рәвештә булса да тормышлары җитеш гаиләләрдән. К сожалению, сейчас психиатры говорят в целом о тенденции сильного роста депрессивных состояний. И в том числе говорят про рост скрытых депрессий у подростков. И тогда наша задача, и как родителей, и как взрослых, которые находятся рядом, вот обращать внимание на, на микроизменения в ребенке. Нигәләр үлемне сайлыйлар? Алар аңламыйлар. Кайберләре кызык бит нәрсә баранда дип карыйлар. Алар бит уйлыйлар. Мин үлә торган кеше түгел, үлүне аңламыйлар. Шуның өчен аны эшлим дә, аннан тагын кайтам дип. Психотерапевт Гомар Зиядинов сүзләренчә, балалар чынлыкта үлемнең нәрсә икәнлеген белми. Алар моны хәтта кызык өчен генә дә эшләргә мөмкин. Күп очракта кемгәдер ияреп, мәсәлән, кумиры үрнәгенә үз-үзенә кул сала. Баланың бу дөньядан үз теләге белән китүенә икътисади кризис сәбәпче түгел. Аларның күңелен якыннары, туганнары, сөйгәннәре белән мөнәсәбәтләр бозуы яралый. Яшүсмерләрдә алар бит каднары кайнар, икенче яктан нервлары нечкә, бер сүз әкрен генә әйтсәң дә аларга үпкәлиләр, аларның шул хылкы булгач үзен кул салырга мөмкин. Шуның өчен алар белән, яшүсмерләр белән сөйләшкәндә уйлап-уйлап гына сөйләшергә кирәк. Алар арасында тагын бар демонстративный суицидтеләр, шантажный суицидтеләр. Аны ишетмәсәләр, кеше шулай итеп үзенә игътибар алырга мөмкин. Кеше үзенә кул салырга уйласа, монда бит безнең инстинкт самосохранения бар, үзеңне саклау инстинкты. Монда нәрсә булса да кеше курка аңардан. Ул инстинкт самосохранения булмаса, саклау инстинкты булмаса, безнең җирдә кеше дә калмас иде. Шуңа карамастан суицид сирәк күренеш түгел. Гомумән 19 гасырдан башлап дөньяда үз-үзенә кул салучылар саны зур тизлек белән арта башлаган. Ә соңгы 50 елда 45%-ка үскән. Россия хәзер тормыш белән вакытыннан алда хушлашучылар саны буенча дөньядагы илләр арасында беренче өчлектә. Статистика бигрәк тә ирләр һәм яшүсмерләрнең 25 яшькә кадәрге яшьләрнең яшәүдән туюын күрсәтә. Виктор Франкл дигән бик данлыклы психотерапевт бар иде. Ул концлагерьларда үткән күп ел. Туганнары бөтенесе үлгән анда. Аның китабы бар. Анда язылган роль психотерапевта в концентрационном лагере. И шулай әйтә ул аңа.
кешенең мәгънәсе булса, концлагерьдә үтә. Ул концлагерьдән әле кечерәк булып та чыгарга мөмкин. Мин анда үзем үлмәдем, кеше тесен югалтмадым. Икенче кеше, бәлки ул бу дөньяда бик көчле булып уйлаган шикелле, анда мәгънәсе булмаса, югала, әллә кемгә әйләнеп бетә, тиз-тиз генә үләде. Шуның өчен гомернең мәгънәсе булырга тиеш. Мәгънәсе булса, анда яшәргә дә җиңелрәк, кайгыларында үткәрергә җиңелрәк була. Гаҗәп бер хәл булды. Мин Октябрьскийда, моннан инде 35 ел элек, Октябрьскийда хезмәт иткән вакытта, ул вакытны әле яңа мәчет сала башладык кына, иске мәчет, мәчетнең ихатасында мин тәһарәт алып намазга җыенып йөрим, илә намазына. Бер кеше миннән сорый, урысча гына, вот я Ринат ди, мин Ринат ди, минем мулланы күрәсем бар иде ди. Мәйтәм, менә мин булам мулла. Ул вакытны миңа бит инде күз алдыгызга китерегез, ничә, 30 ничә яшь кенә. Хәзер минем срочно бер эшем бар. Бер мәйтәм, яхшы намазга башта, аннан соң мин намаздан соң синең белән сөйләшермен. Юк, минем вакытым юк. Намаздан китергә, ну юк икән, юк, китәсез дип әйткәч, ул хорошо, я подожду дип мине көтеп торды. Менә ди, мин үз-үземә кул саласым килә. Я хочу покончить с собой ди. И мин андый хәлне беренче тапкыр ишетәм. Яшь кенә егет, шул бер 30-32 яшьлек кеше. Мәйтәм, нәрсә булды? Минем бизнесым бетте ди, алдадылар ди, тегендә монда мин бик каты зур проблемага эләктем ди, хатны белән проблемалар ди, минем яшәргә мөмкинчелек калмады, мин үз-үземә кул салам ди. Нәрсә дип әйтергә белмим. Юк, алай ярамый, бу харам, безнең динебездә андый бер юк, нинди генә диндә булса да бу бер тыелган дип әйтә башласам, бу кеше аңламас, чөнки ул инде кызган иде. Хакыйкатан кыяфәте менә шундый иде, исерек түгел, наркоман түгел. Хәзер мин алай бугач Ринат булай әйтәбез. Давай мин сиңа ныгырак бау бирәм. Сабын бирәм. Менә шушы, чтобы синең шикелле кешеләр башка калмасын, чтобы теге җип бау эзелеп, исән калырлык булмасын. Ятсыз сиңа нинди шундый кыяфәтең белән, шундый үзеңнең мөмкинчелекләрең белән, аяксыз, кулсыз кешеләрдә тырышып, тырмашып, тормышларын төзиләр. Авырлыкларга сабыр итәләр. Нинди хакың бар синең менә шулай әйтеп, шушы сүзләрне әйтергә? Иләнгәнсең, гаиләң бар. Тормышта нинди генә авырлыклар булмый. Синең шикелле кеше инде булгач наверняка булсын дип менә мин инде әзме күпме психолог беләм, аңар яхшылык белән, җимшаклык белән әйтү файда итмәс иде. Бу шак катып карап торды да, уйланды да, все, спасибо диде дә чыгып китте. Ярар, үтте вакыт, күп меңнә вакыт булгандыр. Мин Казанга күчтем. Уфада Мөхәммәд Галләмов дигән бер хәзрәт элекке булган кинотеатрны мәчет итте Уфада. Шушы мәчетне ачу тантанасына мине чакырдылар. Мин килдем. Мин Татарстанның мөфтие. Бу җәй иде. Бер заман арттан баласын җилкәсенә утырткан, җәмәгате белән, җәмәгате яулыклы, и тагы бер бала белән бер кеше миңа кулларын фырайтып нита булгы. Тантана үткәч, без фоторәсемгә төштек, бу минем яныма килә. Менә мин ди шул Ринат ди. Шул вакытны сезгә килгән идем. Сез шул вакытны миңа бик каты әйттегез. Әгәр дә сез шул вакытны мине жәлләп, йомшак кына әйткән булсагыз, бәлки мин үз эшемне эшләгән булыр идем. Все, мин ана попка муллага бардым, үземнең эшне эшләдем. Хәзер инде үземә кул салсам да була дигән шикелле. Мин шуннан уйланып, хатыныма кайтып, шуны сөйләп, соңыннан менә шушы намазга басып, менә мин хәзер Уфада, монда минем бизнесым бара, 2 малаем туды, менә күрәс каршыбызда. Әйдәгез әле хәзрәт рәсемгә төшик әле, мин сезгә бик каты рәхмәтле дип, бу кеше миңа шайтып эндәште. Карагыз, мин инде дөресен әйткәндә шушы кеше белән аерылышкач дуа кылып калдым, и Раббым, бу кешегә сабырлык бир. Бу кеше бу инде белми нишләгәнен. Дип Аллаһның рәхмәте менә шушы дуа.
1998-2011 елларда Татарстан мөфтие, хәзер Казандагы Бишбалта мәчете имамы Госман хәзрәт Исхакыйның шәхси тормышында булган әлеге мисалдан күренгәнчә, аның сүзләре һәм дуасы белән бер генә кеше гомере түгел, туачак сабыйлар гомере дә сакланып калынган. Югыйсә үз-үзенә кул салып, якты дөнья белән саубуллашкан кеше фанилыкта калган күпме туганның кайгы хәсрәткә салган, үзен җәһәннәм газапларына дучар иткән булыр иде. Пәйгамбәребезнең хадисендә килә, кеше үзен ничек итеп үтерде, шул рәвештә җәһәннәмдә үзен шулай газаплар ди. Агуланып үлгән булса, агу эчеп, югарыдан егылып төшеп булган булса, биектән егылып төшкән булса, шундый рәвештә үзен җәһәннәмдә газаплар дип килә. Кайда дин бар һәм кайда кичкенәдән балага Аллаһ Тәгалә турында, Аллаһ Тәгалә сине бу дөньяга бар итте, Аллаһ Тәгалә сиңа тереклек бирде, Аллаһ Тәгалә сиңа сәламәтлек бирде, Аллаһ Тәгалә кушканча яшәргә кирәк дип балага сеңдерелгәндә, ул кеше белә, минем тәнем Аллаһ каршында әманәт икәнен. Ягъни Аллаһ Тәгалә мине сынар өчен бар итте. Һәм ул шушыны туеп яши. Һәм инде әгәр дәген аның уена төрле шайтан коткылары килсә, начар яман уйлар килсә, аның шануы аңар киртә булып тора. Гадәттә 10 яшьлек балалар, алар 12 яшьлек балалар сабыйда түгел, әмма ләкин үсеп тә җитмәгәннәр. Гадәттә менә безнең зур хатабыз, ата-аналарның зурларның шушы яшь чорында аларны без игътибарсыз калдырабыз. Һәм менә шушы яшь чорында әгәр дә аларга игътибарлырак булып, көн тәртипләренә 5 вакыт намазны урнаштыра алсак, бу инде безнең тәрбия буенча зур казанышыбыз булачак. Аллаһ Тәгалә ярдәме белән. Гөлкәй ханым Мостаева Казан Нуры мәчете каршындагы Шамил мәдрәсәсендә балаларга дин нигезләрен төшендерүне оештыра. Бу Татарстанда иң күп шәкертле мәдрәсә. Ел дәвамында биредә 900 өлкән кеше укый, 3 яшьтән алып 13 яшькәчә балалар саны 265-кә җитә. Балалар, без нәрсә әйтәбез һәр вакыт иң беренче? Әйе, күзләрне капладык. Иртә белән торам, бисмилла, бисмилла. Битләремне юам, бисмилла, бисмилла. Чәчләремне турыйм, бисмилла, бисмилла. Сабыйлар һәр дәресне 15 минут кына укый. Аннары уйный, ял итә һәм тагын дәрескә. Хәер, анысы да уен кебек уза. Чөнки сабыйга гыйлем бирүнең иң уңайлы форматы ул. Алар шушы уен дөньясы аша кайчак олы кешеләрдә мәгънәсен югалта торган тормышны өйрәнә. Мәсәлән, менә йөрәк. Әдәм баласының йөрәге, ул әле буш күрәбез. Һәм дә әгәр дә шушы әдәм баласының йөрәген беренчедән Аллаһка, Пәйгамбәрбез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә мәхәббәт белән тутырсак, икенчедән әти-әнигә карата хөрмәт мәхәббәт белән тутырып, тирә-юньдәге кошларга, хайваннарга, туганнарга тутырсак, бу йөрәк ни рәвешле тулды. Ә менә начар гадәтләр бар. Кошларга таш ату мәсәлән, һәм шушындый күк хайваннарны кыерсыту, я булмаса намазларны калдыру кебек гамәлләрне салсак, менә безнең йөрәгебездә урын калмады мондый гамәлләргә. Ташып чыкты ул. Әгәр дә адәм баласының йөрәге яхшы гамәлләр белән тула икән, йөрәкне яхшы гамәлләр генә били икән, анда димәк, начар гамәлләргә, гынахлы гамәлләргә урын юк. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Бисмилла, бисмилла. Әти-әниләр бирегә баласын үз гаиләсендәге гадәтләр дәвамлы булсын һәм нарасые дини әхлак тәрбиясендә ныгысын дип китерә. Алар бүген әле сабый шәхеснең киләчәктә сәламәт рухлы, тыныч холыклы һәм тормыш мәшәкатьләреннән өстен улы кеше булып үсүен телидер мөгаен. Бу хакта бүген кайгыртырга кирәк һәм ислам дине тәрбия чараларыннан да нәтиҗәләре әле һаман юк. Ике төрле гаиләдән киләләр балалар. Ислам динен тоткан, гадәткә керткән гаиләдән киләләр. Һәм дә әле ислам диненә керешеп китмәгән, әле алар намазлары аларның көн тәртибенә куелмаган гаиләләрдән балалар киләләр. Бу балалар икесе дә бу төр балалар хәрефләрне таныганнар, Коръәнне дә укый башладылар матур итеп. Әмма ләкин өйдә намаз укып аларның 5 вакыт намазлы балалар
икенче төрле аерылып тора. Аларның тәртипләре, әдәпләре 10 яшьтә намазга басмаган бала 11-12 яшь, 12 яшьтә Аллаһ Тәгалә аларга икенче төрле юлларны күрсәтүчән. Һәм менә әгәр дә бала 10 яшьтә намазлы булып, инде ул вакытны карадан айырып, Аллаһ Тәгалә мәхәббәт тәрбияләнгән булса, бу балада, ул бала инде башка якны күрми. Баланың 10-12 яшьлек чоры иң катлаулыларның берсе. Алар инде кичкенә түгел һәм шул ук вакытта үсеп тә җитмәгән. Бу вакыттагы валучан һәм зәгыйф психиканы теләсә нинди максатларга юнәлтергә бик җиңел. Әле февраль ае башында гына Мәскәү белән Самара шәһәрләрендә бер-берсенә охшаган 3 үлем очрагы теркәлгән. Яхшы укучы, уңышлы мавыгулары булган һәм күңел күтәренкелегендә яшәгән 11 һәм 12 яшьлек кыз балаларның үлеме сәбәпләренең берсе дип аларның үтерүләр пропагандаланып торган мультфильмнарны яратулары, социаль челтәрләрдәге ябык төркемнәрдә торулары тикшерелә. Бер-беребезгә игътибар эзлү сәбәпле. Мәсәлән, әти-әнисе баласыннан кайчан сораганнары бар. Әйдәле, улым, кызым, утыр әле. Бу арада күрдем синең бераз гына борчылып җиргәнең нәрсә булды? Әйдәле, сөйләп бир әле. Бәлки ярдәм итербез, бәлки киңәш бирербез дип сорыйбызмы балаларыбыздан. Чё ты здесь какая хмурая или такой хмурый, что тебе не нравится, вот все же есть у тебя, дип, бөтен нәрсә бар бит, ризыгың бар, ашарга бар, киемең бар дип, балаларыбызга кычкырабыз, аларга төрле сүзләр әйтәбез. Аларның хәлләренә керешкәнебез бармы? Бәлки аларга менә шушы ни кирәктер, игътибар кирәк булгандыр. Бүгенге көндә ул бик зур дефицит, менә шушы игътибар. Балалары ата-аналарына, ата-аналар балаларга машина алып бирә, квартира алып бирә, киемнәрен, ризыкларын алып бирә, менә шушы игътибар, шушы контакт, шушы мөгамәлә юк. Балалар уйлыйлар, туктале, бу мине кешегә санамадылар. Мине ашау-эчү белән генә түгел бит әле, миңа игътибар итмәделәр, минем белән утырып сөйләшмәделәр дә дип әйтүләре мөмкин. Шуның өчен балалар белән еш күрешеп тора кирәк. Хәтта алар кияүгә чыгып өйләнеп, синнән аерылсалар да, алар белән атнасына берме, әгәр дә бер шәһәрдә яшәсәгез, инде бер шәһәрдә яшәмәсәгез, атнасына берме шунда кирип, нигә контактка кирип, телевизордан күреп, елмайып, аларны мактап, аларның күңелләрен күтәреп торсак, ул вакытны кара әле миңа игътибар иттеләр диләр. Шуның өчен дә күп нәрсә әти-әниләре балаларына, һәм дә гомумән хәтта ниндидер бер оешма хуҗасы үзенең кул астындагы эшли торган кешеләр белән ниндидер бер элемтә контакт булырга тиеш. Все, зарплату получили, и все дип генә түгел, хәлләрегез ничек, сезнең гаиләгез ничек, гаилә тормышы ничек, нидер проблемалар бар. Менә шулай әйтсәләр, хәтта ярдәм итмәсә дә сорау кирәк. Кәлимәтен тайибәтен садака, бер кешегә матур сүз әйтү үзе бер садака. At-tabassum ala wajhi akhika sadaqa. Bir мөселман кардәшнең йөзенә карап елмаю үзе бер садака. Бирмә аңар акча. Шытык йөзең белән мәсенгә дип ташлама син аңар 10 сумыңны, 1000 сумыңны. Елма син аңар. Нинди проблемаларың? Әйдәле утыр әле, сөйләшик әле. Менә шушындый әйбер булмау сәбәпле бүгенге көндә җәмгыятебездә менә шушындый кырыслык һәм тупаслык. Белгечләр үз-үзенә кул салу очракларыннан исән калган балалар белән сөйләшкәннән соң шуны ачыклаган. Бала яки яшүсмер күңелендә соңгы мизгелгәчә яшәү белән үлем арасында көрәш бара икән. Һәм бер кирәкле сүз әйтелсә, хәтта игътибары бераз гына читкә юнәлтелсә дә, ул мискеннәрне бу адымга барудан алып калып була дигән фикергә килгәннәр. Монда бер кеше генә булса да җитә. Аның күрсә, игътибар итсә, аның тик утырып кына сөйләшсә, кай булса да барып килсә, мәгънә турында уйламаса да, аның җылысын, күңел җылысын сизсә, шул чакта кешенең мәгънәсе дә яңадан уяна башлый. Аллаһка кайту юлын кеше белеп бетерми. Һәм аны без уллар үзебезнең балаларыбызга, оныкларыбызга күрсәтергә тиешлебез. Ягъни безнең иң зур ышанычыбыз ул Аллаһ Тәгалә. Аллаһ Тәгалә безне ишетә, Аллаһ Тәгалә безне күрә. Шуңа күрә авыр булган вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям кулларын күтәреп Аллаһтан сорый иде. Аллаһтан ярдәм сорый иде. Һәм без дәген нәкъ шулай ук шушы әйберне аңласак, Аллаһка сорасак, Аллаһтан ярдәм сорасак, Аллаһ Тәгалә җавап бирәчәк. Һәм иң мөһиме менә кешегә нәрсә киртә булып тора. Менә шушы адымнарга нинди киртәләр булырга тиеш. Иң беренче Аллаһны танып, Аллаһ Тәгалә шушындый гынах эшне харам кылган, тыйган, бу зур гынах икәнен кеше аңларга тиеш.
зур гөнаһ икән аңларга тиеш. Аннары авыр вакытта ул авырлык ул вакытлыча. Ул авырлык ул килә һәм бетә. Һәм инде менә шушы авыр вакытта Аллаһтан ярдәм сорау. Һәм кешеләрнең булырга тиеш, мәсәлән, бәлки ышанычлы кешеләр, кемгә ул мәсәлән үзенең içindәге булган авырлыкны сөйли ала, бәлки кемдер аңар ярдәм итә ала, мәсәлән, гаиләсендә ярдәм кулын суза ала, туганнар арасында яки дин әһелләре арасында андый кешеләр булырга мөмкин. Шуның өчен менә авыр вакытта әлбәттә кеше шушыңар таянырга тиеш. Ягъни иң беренче Аллаһка, аннары яхшы киңәшчегә. Көндәлек яңалыкларда үз-үзенә кул салган кеше турында бер хәбәр булмыйча калмый. Ул республикага яки шәһәргә бер очрак булырга мөмкин. Әмма дөнья буйлап исәпләсәң, ел сайын 800 меңнән алып 1 миллионга кадәр кеше үзен үзе үтерә икән. Бу ел сайын бездәге республика каласы юкка чыга дигән сүз була түгелме? Адәм баласы яшәү кыйммәтен югалткан, яшәү рәхәтен тапмый дияргә була. Бу чыннан да шулай. Безнең күңелләр буш, ә күңелне затлы йортлар, кәттә машиналар, алтын сәгатьләр белән туендыру мөмкин түгел. Алар иман китергән һәм күңелләре Аллаһны зикр итү белән тынычланган кешеләр. Күңелләр Аллаһны зикр итү белән тынычланмыймыни? أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم هل أتاك حديث الغاشية وجوه يومئذ خاشعة عاملة ناصبة تصلى نارا حامية تسقى من عين آنية ليس لهم طعام إلا من ضريع لا يسمن ولا يغني من جوع وجوه يومئذ ناعمة لسعيها راضية في جنة عالية لا تسمع فيها لاغية فيها عين جارية فيها سرر مرفوعة وأكواب موضوعة ونمارق مصفوفة وزرابي مبثوثة أفلا ينظرون إلى الإبل كيف خلقت وإلى السماء كيف رفعت وإلى الجبال كيف نصبت وإلى الأرض كيف سطحت فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر إلا من تولى وكفر فيعذبه الله العذاب الأكبر إن إلينا إيابهم ثم إن علينا حسابهم صدق الله العظيم